Жерлік башлыкларының чираттагы утырышы 23 июньдә Аксар җирлегендә узды. Аның эшендә район башлыгы Разиф Кәримов белән башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев катнашты. Утырышның практик өлеше Яңа Тәкмәк авылында башланды. Кунаклар авылда яшәүче Муса Миңнуллин хатасында булып, аның шәхси ярдәмче хуҗалык эше белән таныштылар. Фермер ли ты, ЛПХ ли ты, если у тебя есть скот, если у тебя есть поле, огород, картошка, значит, другое, третье, сегодня человек может себя считать уже более спокойным, чем без них. Вот поэтому желаем успехов. Бигдур Ахмад. Миңнуллиннар хуҗалыгында 15 мөгезле эре терлек, шуның унысы савым сыер, 4 кәҗәсе бар. Авыл халкын гына түгел, тирә-як шәһәр халкын ит сөт белән тәэмин итеп торалар. Әлеге хуҗалык кунакларда кызыксыну уятты. Нинди максатлар? Беренчедән, конечно, бит финанс, икенчедән материальный инде. Ну и üçüncü яктан, конечно, бит табигый ризык. Табигый ризык ул безгә генә түгел, әйтәм, халыкка да. Мен үзем теге табиб буларак, нәрсә әйтәсем килә инде менә халыкка да менә табигый, натуральный ризыклар ашарга тәкъдим итәр әйтәм мин чынлапта инде. Иске Тәкмәк авылында крестьян фермерлык хуҗалыгы башлыгы Петр Степанов белән аралашып, аның техника базасына бәя бирделәр. С этого и начали с небольшого участка земли, потом арендовали дальше паевые земли. Сейчас на данный момент больше 400 гектар. Приобретали потихоньку технику. Так начиналась наша деятельность. Шәхси эшмәкәр Икраметдин Шәймәрданов исә яшелчәчелек белән шөгыльләнә. Ул халыкны кәбестә, суган, кишер, чөгендер белән тәэмин итә. Семинарда катнашучылар аның эшчәнлеге белән дә таныштылар. У нас маленькое хозяйство, занимаемся овощами, также вместе начинали. Сейчас под овощами 10 гектар овощей, 4 капусты, 4 лука, морковь, свекла. Семинар Аксар авылында дәвам итте. Катнашучылар тыл ветераннарына куелган һәйкәлне, фельдшер-акушерлык пункты, капиталь ремонт ясалган мәдәният йортын карадылар. Утырышның пленар өлешендә үзара салым мәсьәләсе, авыл җирлекләрендәге крестьян фермер һәм шәхси ярдәмче хуҗалык эшчәнлекләрен үстерү, мәгариф өлкәсенең мөһим мәсьәләләре турында чыгышлар ясалды. Җирлек башлыгы Юрий Гыйльманов агымдагы елның 5 аена башкарылган эшләр һәм алдагы бурычлар турында сөйләде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.